Хикәйә. Киереп ашып куйган тәрәзәдән диңгез шауы ишетелә. Балык аулаучы акчарлакларның җитез генә су эченнән балык каптыруларына сокланып, көньяк кояшының рәхәт иркәләүенә оеп, тәрәз төбендә утырам. Диңгез буена тиккә килми кеше. Монда бар да башкача. Проблемалар онытыла, ширлеләр сихәтләнә, тормыштан канәгатьсезләрнең күңеле күтәрелә. Диңгез дулкыннары тәнеңнән бар арыганнарны, башыңнан авыр уйларны юып алгандай була. Вакыт туктап калгандай тоела. Көннәре санаулы булган җәйнең һәр мизгелен истә калдырырлык итеп үткәрергә омтыласың. Мин тукталган кунак йортының хуҗасы мал өчен җанын сата торган, ял итүчеләрдән күбрәк акча суыру өчен чәче белән җир себерергә әзер хатын иде. Икешәр катлы 3 җәйге йортның һәр бүлмәсен ял итүчеләргә биреп торып акча эшли. Үзе ире һәм 2 баласы белән кечкенә кухняга сыенган. Ник шул кадәр кысанлыйсыз үзегезне дигәнгә, кышын биредә эш юк, бар тапканыбыз шушы җәй көне ничек эшләүебездән тора, дип җавап бирде. Кунакханәгә ял итүчеләрне кабул итү, җыештыру, пешерү хуҗабикәнең ире белән кызы өстендә. Үзе дә тик тормый, гел нидер эшләп йөгергәләп йөри. Кеше улы 6 яшьлек Пашының да үз вазифасы бар, ул шымчы. Кем кайдан ни эшли, ни сөйли, нинди җитешсезлек, тәртип бозу бар, шундук әнисенә җиткерә. Бигрәк тә апасын гел чагып тора. Муслиманы килде, кочаклады. СМС язды апа сарык башка. Апа капканың теге ягына чыкты, тагын сине тыңламады. Сук син аңа, дип әләкләшә. Муслиман кемнеңдер сәер исеме дип уйлаган идем башта. Соңрак моның Паша авызында үзгәргән мөселман сүзе булуын аңладым. Минут узмый, олы гәүдәле урыс хатыны Ирина авызыннан сигаретын чыгармый гына озыныбрак китүчеләрне урыннарына утырта. Яшелле зәңгәрле тавышны ишетүгә тәртип бозучылар бик тиз уйларыннан кайталар. Мин үзем полицай, каравылчы да, пешекче дә, администратор да мин булмасам, булар ашка катарлар иде, дип 21 яшьлек кызы белән иренә төртеп күрсәтә. Җәйге кухняда әллә ниләр пешсә дә, гаилә әгъзаларына анда ашарга рөхсәт итми Ирина хуҗа. Бер тапкырда иренә балаларына ризык әзерләп ашатканын күрмәдем. Бар да аяк өсте коры сары кимереп, эш арасында гына капкалыйлар иде. Кызы Таня бик эшчән, тыйнак кыз, үзе татар кызына ошаган. Озын кара чәчле, зур коңгырт күзле. Миңа ияләнеп китте. Вакыты булган арада виноград үсентесе белән уратылган террасада сөйләшеп утыргаладык. Әни бик усал безнең. Беркемгә дә ирек юк гаиләдә. Дөрес, акча эшли белә әни. Мине дә акча түләп укыта. Тик җылылык юк анда. Әтигә дә миңа да гел әмер биреп кенә тора. Йомшак сөйләшә белми, гел әби патша инде. Әнә, энекәшне дә бәләкәйдән ялагайлыкка, шымчылыкка өйрәтеп үстерә. Ул кечкенә әле. Әни аның өчен авторитет. Без әти белән башка холыклы. Риза булмасак та түзәбез. Юлбашчы әни бит, дип эшен бушата. Алай ук түгелдер, эшләмәсәң акча килми, бик җибеп төшмәсеннәр дип сезне гел эшкә өндәп торадыр, дигән булам. Юк инде, ди Таня. Без аның өчен эш атлары гына. Әти белән бер урынга да ятмый ул. Минем аларның бер-берсенә назлап эндәшкәннәрен, кочаклашканнарын да күргәнем юк. Миңа бер егет белән дә очрашырга рөхсәт итми. Кайсы ярлы, кайсы ямсез, кайсының ата-анасы юнсез. Һәр җәем шушы кунак йортында йөгергәләп уза. Иртәнге 6-дан төнге 2-гә кадәр эшлим. Диңгез буенда яшәп кызынганым, туйганчы су куенганым да юк.
Нигә ул акчалар? Яшьлек уза бит. Минем дә дусларым белән очрашасым, көймәләрдә yüзәсем, рәхәтләнеп ял итәсем килә. Әни ирек бирми. Менә бер Дагыстан егете белән таныштым. Бик яхшы егет, бик ошый үземә. Бер шәһәрдә яшәп, әнигә була очраша алмыйбыз. Кочып, пысып кына күршәбез. Анда да пашы гел әнигә чагып тора. Күзләре мөлдерәмә яшькә тулган Таня кызганыч булып китте. Диңгез буенда яшим дигән исеме нигә хаҗәт? Гаиләңне атнага бер тапкыр булса да яр буена алып чыгып, шушы хузурлыкның рәхәтен күрмәгәч. Ашау эчүдә экономиялап акча җыя, иренә, балаларына җылы сүзен жәлли. Бигрәк туң йөрәк икән бу Ирина. Кеше улының ничә кат зәнһарлап сораганын ишеттем. Әни, әйдә инде аттракционга барыйк. Аквапаркка да барган юк, циркта килгән яр буена. Сентябрь җитә, диңгезгә дә төшкән юк бит. Тәмле әйберләр дә алмадың. Гөл вакыт юк дисең. Йөрмә буталып, бар бакчага су сип. Кыш көне ял итәрсез. Циркта булыр кыш көне, ашарсыз да кыш көне, дип чырайлап кычкыра Ирина, җавап итеп. Бу хатынның кыланмышлары ачуымны китерсә дә, ни эшем бар кеше гаиләсендә дип үз эшемдә булдым. Бер көн Таня яныма килеп, кулыма кәгазь кисәге тоттырды. Үзе кеше күрмәсен диптер, як-ягына карангалый. Зинһар кире какма, диде дә бакчага кирип югалды. Кыш теледәй кәгазь кисәгенә: Минем белән төнлә диңгез буена төш әле. Синең белән барсам, әни җибәрәчәк. Егетемне башка күрер әмәлем юк, дип язылган иде. Кеше баласы өчен җаваплылык куркытса да, ризалашмый булдыра алмадым. Билгеләнгән вакытка тастымалымны җилкәмә асып, Таня янына килеп бастым. Әни, мин тиз генә менә бу апа белән су кыйнып меним әле. Мин аннан калмыйм. Озак тормабыз, диде Таня. Калып кара, муйныңны зәрмен. Бер аягың анда, икенчесе монда. Караны, ахмакланып йөрмә, дип Ирина усал итеп Таняга гына түгел, миңа да карап куйды. Көньяк төне шул кадәр җылы, күк йөзе биредә бездәгедән тәбәнәгрәк кебек тоела, ә йолдызлар чутсыз. Алай дисәң, бездә дә чутсыз инде алар. Шикрәешеп торалар. Диңгез дулкыннары тын гына ярга бәрә. Яр буе кафеларыннан моңлы җырлар агыла. Төн димәссең, көлешә, шаярыша яшьләр һаман су куена. Яр буеның аулаграк почмагына киттек. Таняның егете Руслан безне шунда көтеп тора иде. Алар күптән күрешмәгәннәр. Сагынуларыннан мин барында онытып, кычаклашып, зыр-зыр әйләнәләр. Аларның бала-чага кебек чыр-шу килеп бер-берсенә куанышулары бигрәк күңелгә ятышлы иде. Үземә үзем мәхәббәт илчеседәй тоелып, тиктемалдан көлеп куйдым. Гашыйклар бер-берсен бүлдереп нидер сөйләшә, серләшә башладылар, бер-берсенә сыенып, яр ташларына утырган яшьләргә комачауламыйм дип, төнге диңгезгә чумдым. Руслан бердә җилбәзәк егет булып чыкмады. Кыйынып чыккач та бергәләшеп озаклап сөйләшеп утырдык. Татарстаннан икәнемне әйткәч, Руслан бигрәк куанды. Сездә мөселман икән. Менә Таняның әнисе кызымны үлсәм дә мөселманга бирмим ди. Ни эшләргә дә белмим. Без бер-беребезне яратабыз. Тик очрашырга Иринадан рөхсәт юк. Килсәм, бала-чаганы куган кебек, мине себерке белән куа. Дагыстанлылар горур халык. Мин мондый мыскыл итүгә риза булып тора алмыйм. Мине тау кыргые, сарык баш дип атый. Руслан базарда кулдан эшләнгән сувенир кинжаллар һәм папахалар сата иде, ә алар бәрән тиресеннән тегелгән. Сатып алучылар игътибарын яулау өчен ул озын йонлы бүрекне башына киеп эшли. Ирина шуны күздә тотып сарык баш дигән күрәсең егеткә. Таняга булагына түзәм. Каршы дәшсәм, Таняның телефонын алып куймагае. Аннан читтән торып та аралаша алмаячакбыз. Без кайтканда таң ата иде инде. Ярый, пырлап каршы алучы булмады. Ирина арып йоклаган булса кирәк. Мин шалт
Кемгәдер суҡҡан, сүгенгән тауышҡа уянып киттем. Син, ана эт, тағын бер күрсәм сарыҡ башның сиңа СМС язғанын, җаныңны алам, ҡызый. Дағыстанлылар белән туғанлашырға башыма ат типмәгән минем. Аларға син кирәкме? Аҡша кирәк, минем аҡша. Менә шул нәрсәмә тотсоннар уйлайсы да булма. Башҡа ҡапҡаның аръяғына ике аяғыңның берсен атламайсың. Русланыңны биредә күрсәм, аяғын суғып сындырам, дип ялтыратып яңағына суға-суға Ирина Таняға аҡыл өйрәтә икән. Иртәнге 5-тә, йә Хоҙа, кешедән дә шитенсенмәй. Җиткән ҡызға ят булыр дип тә уйламай. Бигерәк мәғәнәсез хатын дип башымнан уҡ бөркәнеп яттым. Тик барыбер йоҡлай алмадым. Вәт-зәлим. Буй җиткән ҡызының шәхси хатларын СМС-ларында уҡый икән җитмәсә. Таня өсөн эшем пошты. Тороп киендем дә диңгеҙ буйына төшөп киттем. Иртән диңгеҙ суы яңа сауған сөттәй жылы, ярда кеше дә юҡ. Юҡ дигән идем, бар икән. Буш пляжда, ҡомға тезләнеп, диңгеҙгә ҡарап уйға шумған Руслан ултыра иде. Мине күргәс, ямансу ғына йылмайып исәнләште. Янына чүмәштем. Таняға язам, ә ул җавап бирмәй, диде ул, ҡулына тотҡан телефонына ишарәләп. Бәлки мине ташларға теләүҙер, кисә дә шундайыраҡ сүздәр сөйләде. Әнисенән ҡурҡа. Барыбер бергә булырға ирек бирмәҫ, ди. Ә мин инде үҙ әти-әнием белән сөйләшеп, Таняны сорарға бармаҡсы идем. Минекеләр өйләнеүмә риза. Тик никах уҡытыу бездә мәжбүри, үзең аңлайсың. Ә Ирина миңа мәңге риза булмаясаҡ. Туйны әти зурлап ясыйм, диде. Алар ауылда йәшәсәләр дә хәлле кешеләр. Без 4 уғыл, барыбыҙны да юғары уҡыу йортларында уҡытты әти. Дөрөс, институтны мин яңы тамамладым әле. Карьера ясарға өлгөрмәдем. Тик бар нәрсәне Таня белән бергә булдырсаҡ, яҡшыраҡ түгелме ни? Таня да уҡыуын тиҙҙән тамамлай. Бергә тырышырбыҙ. Безне әти эшкә өйрәтеп үҫтерҙе, мин ауырлыҡларҙан ҡурҡмайым. Тыңлаған сайын егеткә хөрмәтем арта барды. Берҙә Ирина байлығына ҡыҙығыуы шағылмай телендә, шын сөйләй төслө. Ни эшләйем икән? Таняны бүген өйгә алып ҡайтып туғандар белән таныштырыу иде исәп. Мин Русланға Таняның әнисе белән булған иртәнге низағы хаҡында сөйләдем. Егеткә турыдан-туры ҡызның әти-әнисенә үзенең Таняға булған мөнәсәбәтенең жидди икәнен аңлатып, ҡызны сорарға килеү кирәклеген әйттем. Йәшертен эш итү ачуларын ғына китерәсәк, алар белән яҡшылап сөйләшеп ҡара, дидем. Кишке аш ваҡытында киенгән, ясанған Руслан туғаннары белән ҡапҡадан килеп керде. Жәйге кухняға Ирина янына килеп, нидер сөйләшә башладылар. Мин шәй эшәм, күҙем быларда. Күренеп тора, хатын сөйләшүдән ҡәнәғәт түгел. Руслан тыныш ҡына нидер аңлата, ә Ирина ял итүселәр алдында ҡышҡырып ебәреүҙән тыйылып торса да, ҡызыл тут булып сыҡҡан битеннән, ҡулларын болғауынан ашыуы ҡабарыуы күренеп тора. Сөйләшеү барып сыҡмады. Руслан башын иеп китү яғына боролдо. Туғаннары да аңа эйәрҙе. Бу хәлләрне күреп, ишетеп торған Таня йүгереп кухнядан сығып китте. Ҡунаҡ йорто артында үскән инжир ағашына сыйынып, үксеп йылаған Таняны жәлләүҙән үземнең күҙләрем йәшләнде. Менә бит мәхәббәт. Сорап тормай кешедән, байлымы, ярлымы, кәферме, мосолманмы, йәшме, ҡартмы, бәрі дә керә йөрәккә. Теләсәң ни эшлә аннан, шул мәхәббәт уты төшкән йөрәгең белән. Ни әйтергә белмәсәм дә, Таня янына килеп бастым. Мине күреп, ул күкрәгемә ҡапланып үкси башлады. Кемнәндер яҡлау табарға тейеш иде бит инде бу бала шушы минутта. Арҡасынан ҡағып тынысландырырға тырыштым. Барыбер шығам Русланға, диде Таня кинәт йылауынан туҡтап. Әнигә барыбер бер кем ошамаясаҡ. Минем ғаилә ҡорып балалар табасым килә, ә ул һаман аҡса, аның сейфында ғүмере буйы бер ни эшләмәй йәшәргә җитәрлек аҡса бар. Аңа һаман аз, һаман җитмәй, кемдер байлығын тартып алыр дип ҡурҡа. Аштан үлмәбеҙ әле. Кирәк түгел әнидән бер ни дә.
эшләрбез. Әти дә, ичмасам, мине аңларга теләми. Аны да куркытып бетергән инде әни гел бастырыклап. Берничә көннән тынычланып калып, йөзендә нур уйнап торучы Таняны бакчада күрдем. Кили-кили чәчәкләргә су сибеп йөри. Бишара кыз, ни булса шул булыр дигәндер инде, дип уйлап. Бишара кызый. Ни булса шул булыр диядер инде, дип уйлап куйдым. Ул яныма килеп, күлмәк кесәмә кабат хат тыкты да, сәер генә күз кысып китеп барды. Мин елмаеп баш кактым. Үз ишек алдында кеше белән ачылып сөйләшә дә алмый мескен кыз. Кабат диңгезгә алып төшүемне үтенәдер инде, дип хатына күз салдым. Анда иртәнге 3-тә арткы ишек алдына чыгып, капка янында басып торуым соралган иде. Үтереп йокым килсә дә, түздем 3-кә кадәр. Килеп бастым капка төбенә. Беркем юк. Көтәм. Бераздан кыймага уралып үскән бөрлегән үсентеләре арасыннан кулына зур гына юл сумкасы тоткан Таня күренде. Җитәкләп мине сүзсез генә капкадан алып чыкты да йөгерә атлый кунак йортыннан шактый читтәге асфальт юлга әйдәде. Кая барабыз диюме? Хәзер, дип кенә җавап бирде. Юл буена килеп җитәрәк карыйм, Жигули ат басып тора. Шигән арбасы төсле каплавычлы кибиткасы да бар. Кучерның кем икәнен күргәч, барын да сүзсез төшендем. Кулына дилбегәсен ныгытып тотып, үзенең бөдрә йонлы бүреген киеп, арбада Руслан утыра иде. Безне күргәч сикереп төшеп, икебезне дә кочаклап алды. Үзек-төзек җөмләләрдән шуны аңладым. Риза булмаслар иде. Качарга булдык. Өйдә мулла көтә, никах укытабыз. Яратам Таняны. Мин дә яратам Русланымны. Мин шат идем алар өчен. Кыз урлауда ирексез катнашучы булсам да, намусым борчымады. Бу егетнең Таняны беркемнән дә кактырмаячагына иманым камил иде. Саубуллашып, алар юлга кузгалдылар. Инде киттеләр дигән идем, кинәт арбадан сикереп төшеп, Таня кабат йөгереп килеп, мине кочаклап үпте. Рәхмәт сиңа. Мин сине бер качан да онытмам. Беркемгә берни әйтмә. Әниләргә өйләнешкәч, үзебез хәбәр итәрбез, диде дә сөйгәне янына йөгерде. Вәт егет ичмасам, әкияттәге кебек, ат җигеп килгән бите. Муйнына ал тасмалар тагылган атны куалап китеп тә бардылар. Алар борылыштан күздән югалганчы карап тордым. Үз мәхәббәтләрен җуярга теләмәгән 2 яшь йөрәккә бәхет теләдем. Бу йокысыз төн диңгез буенда үткән җәемнең иң матур хатирәсе булып истә калды.